Milli duygularına uyan. Tataristan Kim Tatarca? Söyle şunu. Tatarlıklı sapı. Gıybetke umtulu. Tatar halkı, Tatar devletin yavadan kul Türkiye'den ya o Devleti bulmayan millet. Tatar yazmaları, Tatar yazmaları. Devam etemiz. Künyak Avstraliya parlamenti binasında xatir günü oңайынан шығыш ясалды. 1552 елда шахид кеткен бабаларыбыз рухына дуа кылынды. Рәсми вәкилләр арасында Татарстан гербы байрагы сүрәтләнгән күкрәк билгесен тагып килүчеләр дә булган. Безнең белән элемтәдә Австралия, анда яшәүче татарлар тормышы белән Туран җәмгыяте рәисе Ире Гарипов таныштырыр. Assalamu alaykum. Irak'ta yaşayan, ilimizde yaşayan milletleşlerimiz. Sizge Irak Avustralya'dan selamlarımızı yollayız. Hem sizge bugün Tatar isimli Avustralya degan reportaj ko'rsatmoqchimiz. Künyak Avstraliyaның үзәгеннән 100 километр ераклыкта татар исемнәре белән аталган авыл, бистә, кече шәһәрләр бар. Шундыйларның берсе Алма дип атала. Халык бу җирлеккә 1854 елда килеп урнашкан. Тагын шунысы хак, Австралиянең Аделаида каласында да урам, тыкрык, кунакханәләргә Алма дигән исемнәр бирелүе дәвам итә икән. Бу җирләрдә төрки татар исемнәре моның белән генә шикләнми, балыклава, кирмән дигән исем атамалар да кулланышта. Balıklav ol balık bilen şıgıllansa, Avustralya'daki balıklav ol ilginçilik bilen şıgıllanır. Тарихи чыганаклардан күренгәнчә, бу урыннарга Кырым җирендә узган сугыштан соң төрки татар исемнәре бирелә башлаган. Балыклава дигән бистә уртасында үткән чорны күз аларга ярдәм итүче мәгълүмати плакат та урнаштырылган. Биредә игенчелек белән шөгыльләнүләрен күрсәтүче сукага да аерым урын бирелгән. Кызыксынучылар тиешле белешмәне нәшер ителгән басмадан да белә ала. Ни өчен бу урыннар төрки татар исемнәре белән аталганнар соң? Аларны әле тиешле югарылыкта өйрәнәсе бар. Шунысы хак, Австралиядә татар исемнәре белән аталучы 150 урын бар. Kendimse bunda ilginçler yaşayan. Бүгенге көндә Туран җәмгыяте рәисе Ире Гарипов мәгълүматларны җыйнавышына алып барса, биредә гомер итүче рәссам Әнәс Юлтабай аларны үз картиналарында тасвирларга тырыша. Татар халкының тарихында үз урыннарын билгеләгән зыялылар турында әледән-әле чыгышлар ясала. Әлеге кадрлар урта гасыр шагыйре Мәүлән Җамалетдин Мөхәммәд Руминың тууына 800 ел тулу уңайынан уздырылган искә алу кичәсенә төшерелде. ЮНЕСКО тарафыннан билгеләнгән вакыйгада төрле милләт вәкилләре белән бергә Туран җәмгыяте вәкилләре дә катнашты. Рәссам Әнәс Юлтабай күренекле шагыйрьнең портретын да ясап, халык хузурына тәкъдим итә. Җамалетдин Руминың төрки татар дөньясына тәэсираты дигән тема буенча чыгышны исә җәмгыять рәисе Ире Гарипов ясады. Австралиядә гомер итүче татарлар ашчылыкны тәшкил итәләр. Шулай булуга да карамастан Татарстан, Казан турында сөйли торган вакыйгалар уздырыла. Көньяк Австралия парламенты бинасында хәтер көненә багышлап доклад ясалу да шуның бер чагылышы. Milli duygularına uyan. Tataristan Kim Tatarca? Söyle şunu. Tatarlıklı sapı. Gıybetke umtulu. Tatar halkı, Tatar devletin yavadan kul Türkiye'den ya o Devleti bulmayan millet. Tatar yazmaları, Tatar yazmaları.